Башлангыч сыйныф укытучысы үзе һәм укучылары өчен белем бирү офыкларын киңәйтергә булган. Ул җитәкләгән автомодельләштерү түгәрәгендә авылның барлык малайлары шөгыльләнә. Безнең инде клубинга елга 2 әйбер инде бу уйлап табучылар конференциясына җитештерәбез без. Балаларда инде кызыксыну уяна. Миндә инде аның автомодельләре дигән түгәрәк бар. Балалар кичкенәдән шөгыльләнәләр. Кемдә булса конструкторлар белән булса да нидә булса ясый. Һәм инде бу ел инде укучылар белән беренче һәм икенче урынны алып кайттык. 2 тапкыр конкурска бардык. Моя малая родина дигән, минем кече ватаным дигән олимпиадага да катнаштык. Уйлап тапкан әйберләрнең берсе педальле машина. Бу техникага иске велосипед, АК машинасының запас частьләре алынган. Без инде тартып йөри торган тачканың тәгәрмәчләреннән ясадык. Профильләр, квадратлар, АК машинасының кайбер запчасларын алырга туры килде һәм велосипедның педальләрен алырга туры килде. Менә шулай дип, инде безнең жүк ташый торган велосипед квадроциклның бер төре булып тора инде безнең. Гүзәлия Шәйгәрданова укучылары ел сайын республика һәм Россия конкурсларында призлы урыннар яулыйлар. Аяк тренажеры, танк, мәктәп янындагы кое барысы да хатын-кыз кулы белән булдырылган. Мәктәп ишек алдындагы велосипедлы карусельдә тәрбияче дә, балалар да бер үк вакытта әйләнә ала. Карусель ул финский ворошилкадан ясалган. Финский ворошилка ул устойчивый подшипникларда утыра. Ул берничектә теге бөгелеп, сыгылып, теге авырлык күпме генә булуына карамастан, бер якка да бөгелми. Без инде аны яңадан редуктор кукуруз машинасының редукторы белән көйләдек, велосипедка көйләдек. Велосипедта тәрбиячесе утырып атынган вакытта карусель теге икенче якка әйләнә торган була. Гүзәлия Шәйгәрданова экзотик үсемлекләр һәм җиләк-җимешләрдә үстерә. Алар арасында банан, киви, маракуйя, фейхоа, инжир һәм манчжур чикләвеге, тагын әллә нәрсәләр бар. Безнең өйдә мин дә күптән хыяллана идем экзотик үсемлекләр үстерергә дип. Шуңа инде башта температураларын тикшереп чыктым. Аннан соң безнең шортларда үсәм икән башта өйрәндем. Аннан соң үзем шул заказ бирде, урыннарны табып инде шуннан заказ бирә башладым. Бүгенге көндә минем өйдә бананнар, маракуйя, питахаялар, гранатлар, кипарисларны инде орлыктан үзем утырттым. Лимоннар, мандариннар, фихуалар үсә. Инжирләр бар, апунсия. Өйдәге үсентеләр өчен махсус җылылык һәм дымлылык кирәк икән. Аны махсус җайланма белән тикшереп тора райондашыбыз. Кышын кояшны фитолампа алыштыра. Кар суы һәм яңгыр суларын җыеп барам, шуларны сибәм күбрәк очракта. Һәм инде дымлылыкка килгән вакытта бөтен үсемлектә дымлылыкны бер төрле яратмый. Кайберләренә дымлылык зыянга килә һәм туфракта төрле битләр үрши башлый. Лимоннар һәм мандариннары өлгереп килә иде инде. Бакчаларын урап чыкмалы түгел. Без ишетеп кенә белгән һәм белмәгән әллә нинди экзотик үсемлекләр, экзотик җимешләрнең бөтен сыйфатларын, нәрсә өчен файдалы икәнен дә белә Гүзәлия апа. Бүгенге көндә менә бакчада инде тамарелла, нарахелла, гомми, сакура, годжи, зизифус, хормәләр, актинидия, киви, тагын шарафуга, мушмула, нашы үсемлекләр үсә, алышалар инде, абрикос, персиклар. Шулар үсәләр, безнең якны яраталар алар. Бу бакчада инде минем күбрәк җимеш агачлар үсә. Монда алмалар, грецкий чикләвекләр, фундуклар, алар кырыенда гөмбәләр утырттым төрлесеннән. Монда арахислар үсә. Суган кәбестәләр шушы бакчада үсәләр. Җимеш агачларына килгән вакытта, мисал өчен монда шарафуга, алышалар, шелковицалар, кизил, черешнялар монда. Барысына да ничек өлгерәдер. Әле бит ул башлангыч сыйныфлар укытучысы да. Гектарлы бакчада кахва, арахислар да үсә. Розмарин, лаванда кебек шифалы үлән тәмләткечләр дә бар. Теләге булганнар эшли дә, матур итеп яши дә белә. Шәйгәрдановлар гаиләсе җирлек өчен генә түгел, бөтен Татарстанга да бер генәдер. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.